Дүртенче сыйныф укучысы Абзалова Динә Шәүкәтгалиев Пәрәмәч. Бүген минем туган көн, Бәйрәм була торган көн. Сорады әни иртән, Нәрсә пешерим икән? Пәрәмәч, диде әти, Бәлеш, диде дәү әни. Ә мин киттем камырга, Ашханәдән алырга. Әнкәй кисәтте мине, Кайтканда ашык, диде, Чыкмасын ташып, диде. Карадым камыр алгач. Сатучы үлчәп салгач, Савытым тулар, тулмас. Ташымас, берни булмас. Гәҗитләр карый-карый, Маружный ялый-ялый. Киттем кайтыр уңайга, Утырдым трамвайга. Шулай кайтып җиткәндә, Инде җитәм дигәндә, Артканнан арта барып, Камыр чыга кабарып. Тиз генә эттерәм, төртәм, Савыт эченә кертәм. Ә камыр, гүя тере, Килә дә чыга кире. Ул үзе шундый үзле, Үзе шундый үзсүзле. Төрткәләп тутырсаң да, Өстенә утырсаң да, Мөмкин түгел тоярга, Капкач каплап куярга. Яңа бәлет җәлен-җел. Калмады бүтән әмәл. Салдым камырны өзеп, Ул чыга һаман сөзеп. Авырайды чалбар да, Кесәләр тулы бар да. Анда да бит кабара. Трамвай килеп җитүгә. Тотындым мин чабарга. Бар җирдән камыр ташып. Торам башымны кашып. Ишек төбендә басып, Әйтә алмыйча берни. Вәт чабып куйды әни. Пәрәмәч, диде әти. Бәлеш, диде дәү әни.